Каля алейхиссалату вассалам. Пәйгамбәребез саллаллаһу алейхи вассалам әйтте: Мафатихул гайби хамсун ла ягъламуха иллаллаһу тәгалә. Бары тик Аллаһ кына белә торган яшерен нәрсәләрдән биш ачкыч бар. Ла ягъламу ахадун ма якуну фи гадин иллаллаһу тәгалә. Иртәгәсе көнне ни буласын Аллаһтан башка беркем дә белми. Ва ла ягъламу ахадун ма якуну фил архами иллаллаһу тәгалә. Аллаһтан кала аналар карынында нәрсә барын, кем барын икәнен беркем дә белми. Ва ла ягъламу мата такуму ссагату иллаллаһу тәгалә. Аллаһтан кала кыямәт көненең кайчан җитәсен беркем дә белми. Ва ла тадри нәфсун би әйи ардин тамуту иллаллаһу тәгалә ва ла ядри ахадун мата яҗиу яҗиул матару иллаллаһу тәгалә. Һәм Аллаһтан башка үзенең нинди җирдә үләсен бер җан иясе дә белми. Аллаһтан кала яңгырның кайчан килүен беркем дә белми. Пәйгамбәребез саллаллаһу галәйһи вә сәлам әйтте беренчесе. Иртәгесе көнне ни буласын Аллаһтан башка беркем дә белми ди. Һәм бу хәдис бүгенге көндә кешеләрне алдалаучы төрле-төрле күрәзәчеләргә каршы дәлил булып тора. Пәйгамбәребез саллаллаһу галәйһи вә сәлам әйтте, иртәгә буласын Аллаһтан башка, нәрсә буласын Аллаһтан башка беркем дә белми диде. Ә бүген күрәзәчеләр кешеләрне алдалыйлар. Ал иртәгә, берсе көнгә, бер елдан, ун елдан, 20 елдан нәрсә буласын әйтәләр. Бу дөресме? Юк. Алар бары тик кешеләрне алдалыйлар. Һәм боларның ялганлавын ачыклау өчен күп акыл кирәк түгел. Әгәр соң ул яшерен нәрсәне белсә, шушы күрәзәче. Иртәгә нәрсә буласын белсә, ул бүген шушындый хәлдә яшер идеме, яшәр идеме? Шушы иллеләгән, йөзләгән кешеләрне каршы алып, алар белән сөйләшеп утырыр идеме? Ул белер иде, кайда акча бар икәнен. Ул белер иде, мәсәлән, казинога барып, кая акча саласын, шуннан акча алыр иде. Ул белер иде, кайда кеше нинди акча югалткан икәнен. Кайда бәхет, кайда бәхетсезлек икәнен. Ә бүген аларның тормышларына карасаң, алар иң бәхетсез кешеләр. Бу күрәзләр, иң бәхетсез кешеләр. Һәм кеше шуларга ышана. Кеше шуларга ышана. Алар кешеләрне алдалый, ә кеше шуларга ышана. Икенчесе нәрсә дип пәйгамбәребез саллаллаһу алейһи вәсәлләм, Аллаһтан кала аналар карынында нәрсә барын беркем дә белми. Аналар карынында. Кемдер әйтергә мөмкин, ничек инде белми? Менә бүген УЗИ аркылы карап була, малаймы, кызмы икән дип. Болар бер-берсенә каршы килми. Ана карынында бала барлыкка килгәннән соң, 42 нче көнне Аллаһ Сүбхәнәһү вә Тәгалә җибәрә фәрештә. Һәм бу фәрештә яза бу баланың кем буласын, малаймы, кызмы икәнен. Ризыгын, күпме яшисен, кайда үләсен. 42 нче көнгә кадәр бернинди УЗИ дагын, бер нәрсә дә әйтә алмый. Кыз буламы ул, малай буламы? Шулай ук берәр үзе әйтә аламы, бу бала бәхетле буламы, бәхетсез буламы? Шуның кадәр яши, шул вакытта үлә, әйтә аламы? Юк, әйтә алмый. Һәм өченчесе әйтте пәйгамбәребез саллаллаһу алейхи ва сәлләм, Аллаһтан кала кыямәт көненең кайчан җитәсен беркем дә белми диде. Бүгенге көндә инде шушы хәтта безнең гасырда, без яшәгән гасырда, минем хәтеремдә инде өч тапкыр әйттеләр, кыямәт көне җитә дип. Башта 2000 нче елда дип. Аннары 2002 елда дип. Аннары 2020 нче елда дип. Кыямәт көне җиттеме? Юк. Кыямәт көне җитмәде. Аллаһтан башка беркем дә белми, кайчан кыямәт көне җитә. Хәтта быргыга өрүче Исрафил фәрештә белми, кайчан кыямәт көне җитәсен. Белми, кайчан кыямәт көне җитәсен. Һәм шулай ук Пәйгамбәребез саллаллаһу алейхи вә сәлләм әйтте, Аллаһтан башка үзенең нинди җирдә үләсен бер җан иясе дә белми ди. Шулай ук Аллаһ Лукман сүрәсендә әйтте, Аллаһ Тәгалә Лукман сүрәсендә әйтте, "Ва ма тадри нафсун маза таксибу гада, ва ма тадри нафсун би айи ардин тамут." Беркем дә белми үзенең кайчан, кайда, ничек үләсен. беркем дә белми. Һәм аның шушы үлеме җиткәнчегә кадәр ул үзенең үлемен хәтта җиткерә дә алмый, ашыктыра да алмый. Әгәр язылган икән аңа 40 ел яшәргә, ул 40 ел үлә, 40 ел яшәчәк. Яшәячәк. Әллә кайлардан сикерсә дә, үзенә кул салса да, шушы 40 ел гомерен яшәмичә ул үлмәячәк. Һәм Аллаһ аңа язган икән нәкъ шушындый халәттә шулай үлергә дип, ул нәкъ шушындый халәттә шулай үләчәк. Һәм шулай ук, әгәр вакыты җитте икән үлергә, бөтен туганнары, бөтен дөнья халкы җыелса да, аны бу үлемнән калдыра алмаячаклар. Җитте икән вакыты шушында, шушылай үлергә дип, ул шулай үләчәк. Ва ма тадри нафсун би айи ардин тамут. Һәм нинди җирдә үләсен белми, бер җан иясе дә белми нинди җирдә үләсен. Күпме ишетергә туры килде, кешеләр вакытлары җиткәч, кай вакытта чыгып китәләр әллә нинди ерак юлларга һәм шунда барып үләләр. Нигә? Чөнки аның гомерендә, аның язмышында нәкъ шулай язылган. Шушындый-шушындый җирдә шулай-шулай үләргә дип. Һәм моны бер кеше белми, һәм бер кеше моны ашыктыра да алмый, һәм бер кеше моны кичектерә дә алмый. Һәм шулай Пәйгамбәребез саллаллаһу алейхи ва сәлләм әйтте, Аллаһтан кала яңгырның кайчан килүен, явуын беркем дә белми дип. Күпме күрергә туры килде, болыт килә, мәсәлән, шундый-шундый авыллар өстенә үтеп китә, күрше авылда ява яңгыр. Я инде кешеләр яңгырны көтәләр, яңгыр юк. Я инде яңгыр килә, күп ява, яңгырны туктата алмыйлар. Болар барысы да Аллаһның кулында. Болар барысы да Аллаһның кулында. Һәм кемдер әйтергә мөмкин. Ничек инде яңгырның кайчан явуын белеп булмый дип. Бүген бит менә прогноз погодалар бар дип, телевизордан әйтәләр, кайчан нинди яңгыр, интернеттан карап була дип. Беренчедән, болар барысы да төгәл түгел. Ягъни, мәсәлән, язылган икән интернетта 3 көн яңгыр була дип. Кем, беркем дә әйтә алмый, 3 көннән төп-төгәл нәкъ шулай яңгыр ява, шуның хәл яңгыр төшәчәк дип әйтә алмый. Һәм икенчедән, болар бары тик Аллаһ җибәргән галәмәтләр генә. Һәм шушы кешеләр яңгыр килә торган, Аллаһ җибәргән яңгыр килә икән, шушы килүче яңгырның галәмәтләрен күреп, шушы приборлар, шушы галәмәтне күреп, хисап ясап, якынча кайда ничек яңгыр буласын әйтәләр. Мәсәлән, менә хәзер Татарстан җирендә корылык. Берәр кеше белдеме? 2 ел алдан нәкъ менә хәзер корылык буласын. Белдеме? Әйтә алдымы? Юк, әйтә алмады. Һәм менә бүген күпме тырышалар, яңгыр явамы? Юк, яумый. Һәм болар дагын, бусы дагын, яңгыр дагын бар тик Аллаһ кулында һәм Аллаһтан кала беркем дә белми. Кайда, күпме, никадәр яңгыр явасын. Субханак Аллаһумма бихамдик. Әшһәду ан ла илаһа илля ант, астагфирука ва атубу илейк.